тормышка чыккач, инде яши, шушы диннең бөтен матурлыгын инде яңаша ирем ачты дип уйлыйм. Сезнең бер җырыгызда мондый сүзләр бар. Ирдә акыл, хатын-кызда йөрәк. Менә әлеге фикер белән килешәсезме? Балаларның үскәч, өзелеп кайтасы килә торган бер җире булырга тиеш. Ул җир туган йорт булырга тиеш. Һәм син моның өчен барысын да эшләргә тиеш. Тиздән бит инде яңа елда якынлаша, күп өйләрнең инде түрендә чыршы утыра торгандыр. Сез бәйрәмне көтәсезме, аны каршылаячаксызмы? Бер шәхес әйткән бит, син татар булып саналасың, балаларың түгел, оныкларың татар телендә сөйләшсә дип. Бала чактан бирле безнең өйдә иң хөрмәтле кеше әткәем, үрнәк булып, аны хөрмәтләргә өйрәтүче булды әнкәем. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турдан-тур эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көннәр теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшыруыбызда диннең иҗатка йыгынтысы һәм гаилә тормышында чагылышы турында сөйләшербез. Тапшыруыбызның кунагы танылган җырчы, 3 бала әнисе, үрнәк хатын-кыз Венера Шәмиева. Хәерле көннәр, исәнмесез, Венера ханым? Хәерле көннәр. Ничек кәефләрегез? Рәхмәт, Аллага шөкер. Әйбәт кенәме? Әйбәт. Ой, булгач бик әйбәт. Сезне күрүебезгә без ихлас шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Венера ханым, әңгәмәбезне башлар алдыннан әйдәгез әле, сезнең хакта, сезнең иҗат юлыгыз турында сюжет карап бетик. Игътибар экранга. Венера Шәмиева тамашачы күңеленә шәл бәйләүче кечкенә кыз буларак кирип калды. Соңрак исә аны Габделфәт Сафин белән бергә башкарган Хыянәт җыры тагын да популярлаштырды. Әмма халыкка танылу алгач кына Венера сәхнәдән югалды. Хәзердә сирәк күренә. Венера 1997-1998 елларда музыка училищесына укырга керә һәм тавышы кинәт нәзекләнеп, нечкәреп кала. Укытучысы Клара Чербина вакытлыча җырламаска киңәш итә. Сәхнәдән беренче тапкыр китүе дә әнә шулай була. Тик озакламый әйләнеп тә кайта. Мәдәният һәм сәнгать институтына укырга Венера Ганиева үзе чакырып ала. Яшь кыз концертлар белән йөреп, укуны да алып барып булмас дип укуны сайлый. Шул елның азагында кияүгә чыга. Кабул иткән карарым өчен һич үкенмим, ди Венера. Шактый вакыт институтта доцент булып эшли. Остазы Венера Хатовна белән студентлар тәрбияли. Үзе дә 3 бала әнисе, гаилә учагын саклаучы. Социаль челтәрләрдәге сәхифәсендә дини рубрикалар алып бара. Мөселман кардәшләребезнең сорауларына җавап бирә. Шаугыр килеп, сәхнәне дер селкетеп җырлап йөрмәсәм дә, иҗади энергиямне тормышка ашырып торам, ди. Венера ханым, шушы көннәрдә сезнең белән бер әңгәмәгә юлыктым. Һәм менә шушындай сөйкемле яшь хатын-кызның шундый төпле фикерләрен ишетеп, мин чын мәгънәсендә таң калдым. Әле шунысын да әйтеп бетәргә кирәк, сез бит әле һәрбер әйткән сүзегезне мисаллар белән үреп барасыз. Хәтта күземә яшьләр дә килде дип әйтсәм, ялган булмас. Венера ханым, менә белүемчә, сез мөселман гаиләсендә тәрбияләнеп үскәнсез, сезне инде кечкенәдән әти-әниегез дингә якын итеп үстергән. Ә менә бүгенге көндә инде сез ныклап дин юлына баскансыз. Дингә килүегез ничек башланып китте һәм дингә аяк басканнан соң нинди үзгәрешләр кичердегез? Шул хакта сөйләп бетсәгез иде. Шуннан да әти-әниләр без инде муллалар нәселеннән булмасак та, безне һәр вакытта да дин безнең гаиләбездә бик матур урын алып торды. Мин хәтерлим, иртәнге 6-дан, 7-дән торып, яулыклар киеп, тәсбихлар тартып, без инде әниемнең тәмле коймак исләренә ла илаһа илляллаһ дип шулай тәсбихлар тартып утыра идек. Бу инде ураза гаетләре, корбан гаетләре иде. Ә инде тормышка чыккач, инде яши, шушы диннең бөтен матурлыгын инде яңаша ирем ачты дип уйлыйм. Ул бик зирәк кеше минем, менә ничә ел яшәп тә
Инде ныклы 5 вакыт намазларын укып инде хаҗларда булды ул. Менә берничә тапкыр, ялгышмасам 4 тапкыр. Һәм бер генә тапкыр да Венера яулык ки дигән сүзен әйтмәде. Мин инде сизә идем, чөнки аның дуслары, танышлары, барысында инде хатыннары мөслимәләр, инде киемнәре тиешенчә. Һәм мин сораган вакытта Рөстәм әйтәм, синең инде мине яулыклы килеш күрәсең киләдер дип сораганда, ул әйтә иде. Синең яулык киюең, гомумән тышкы кыяфәтең, кешеләр белән, бигрәк тә ир кешеләр белән аралашуың синең үзеңнән түгел, минем үземнән тора дип әйтә иде. Минем иманлыклыгымнан тора дип әйтә иде. Һәм ул менә үз мисалында матур үрнәк күрсәтеп, миңа дингә килү инде тышкы кыяфәтем белән бик җиңел булды. Чөнки ул бик җаваплы, Алланың биргәненә мең шөкер, кая барасыгыз килә, нәрсә ашыйсыгыз килә дип кенә тора. Инде якшәмбе көнне ул минем машинамны ягулык тутырып, юып, инде хәзерләп куя. Менә ничек инде шундый ир артыннан бармыйсың. Шуңа күрә ул миңа бик җиңел булды. Һәм тормышым инде дингә килгәнче һәм дингә килгәчкә аерылды дип әйтә алмыйм. Әйткәнемчә, дин һәр вакытта күңелдә булды. Бу инде шундый тышкы үзгәрешләр. Венера ханым, менә бәхет сезнең өчен нәрсә ул? Һәм гаиләдә гармонияны ничек саклап калырга? Менә хәзер бит инде кешеләр гел нәрсәдер артыннан күзәтә, гел нәрсәдер эзләнә, гел нәрсәдәндер канәгать тә түгел. Менә күңел тынычлыгын ничек булдырырга? Чыннан да, Гөлсә ханым, бик дөрес әйттегез. Минем өчен хатын-кызның бәхете ул күңел тынычлыгында дип уйлыйм. Бик күп кенә кешеләр әйтерләр, менә мәсәлән ипотека өчен түләргә кирәк булганда, акча җиткерә алмаганда, ничек инде алай күңелең тыныч булса да бәхетле булып булмый дип. Менә минем әйтәсем килә, акча җиткән вакытта да, муллык булган вакытта да күңел тыныч булмаса, алар берсе дә күренми. Шуңа күрә иң беренче чиратта күңел тыныч булырга кирәк. Инде күңел тынычлыгын булдыру өчен мин уйлыйм, хатын-кыз үз үстендә эшләргә тиеш. Гомумән һәрбер хатын-кызның көндәлегендә булырга тиеш аны тулыландыра торган, аны ресурсландыра торган, инде бүгенге көндәге терминнар белән әйтсәк, әйберләр. Минем өчен ул мәсәлән иптәш кызларым белән аралашу, әниләремә бүләкләр алу, мин аннан да бик зур канәгатьлек хисе кичерәм. Балаларымны йоклаткан вакытта әкиятләр укып, менә аларның кичкенә генә кулларының кочаклаганнан рәхәтлек алам. Һәм инде әлбәттә матурланудан, массаж, маникюр, безнең хатын-кыз инде без андый әйберләрне бик яратабыз. Ул да мине бик тә тулыландыра. Һәм бик яратам шундый ритуалларны үзебезнең гаиләдәге горефләр дип әйтик инде. Хәзер бигрәк тә инде матур шәмнәр белән, тәмле сырганак, мәсәлән, анда теге шәйләре ясап, бар бит әле шундый шәм белән җылыта торган. Аның бит инде бер нәрсәсе дә юк. Аңа бары тик теләк кенә кирәк. Менә шундый атмосфера тудырып, балалар да инде хыялланып, инде кич җитте дип, менә шундый рәхәт атмосферада үсәләр дип әйтәсе килә. Бу барысы да хатын-кыздан тора. Хатын-кыз инде тикмәгә генә гаилә учагын саклаучы зат түгелдер. Онан соң менә сезгә карап торам да, сез чыннан да бик зәвыклы итеп киенәсез. Һәр вакытта дип әйтергә кирәк. Менә бүген дә бик матур итеп киенеп килгәнсез. Шул ук вакытта дини таләпләргә дә туры килә. Шул ук вакытта заманча да. Менә күп кенә хатын-кызларыбыз булай дип әйтә. Бу ничектер бер төренү, ничектер ябылу диләр. Менә аларга җавап итеп нәрсә әйтә аласыз? Мин һәр вакытта да әйткән бер сүзем бар. Аллаһ Тәгалә кешеләрне азаплар өчен, җәберләр өчен бер нәрсә дә уйлап чыгармаган. Барлык аның биргән нигъмәтләре ул безнең өчен, үзебез өчен һәм ялгышмасам, галимнәр әйткәнчә, әгәр дә без тиешенчә туклансак, тиешенчә киенсәк, без кешелеклелек хәтта 140 яшькә дә җиңел генә яши аларбыз. Безнең менә бу үзебезнең гомеребезне кыскарту һәм башкалар ул барыбыз да менә шушы таләпләрне үтәмәүдәндер дип уйлыйм. Чөнки менә ризыгына ашауны гына алыйк. Пәйгамбәрбез алейһиссәлам һәр вакыт аягын бөкләп ашый торган булган. Чөнки анда һава калырга тиеш, шулай бит. Кешенең ашказаны 3кә бүленергә тиеш: ризык өчен, эчемлек өчен һәм һава өчен.
Бүтін әйбер дә кеше өчен эшләнгән, шулай ук яулык та. Әгәр дә Гөлсә игътибар иткәнегез булса, интернетта челтәрләрендә инде ул фото бик күп йөри. Балаларның шундый тәмтеме бар бит инде, чупа-чупс дигән әйбет. Ул ябылган килеш шундый матур гына ята. Ачык килеш инде аңа чебеннәр кунган. Шуңа күрә менә ул чыннан да Матур мисал. Бик матур мисал. Аллаһ Тәгалә шул ук яулыкны да безне яклар өчен, саклар өчен биргән дип уйлыйм. Кыш көне салкын тими, җәй көне кызу какмый, безнең генетик информацияны, генетик мәгълүматны үзенә алган чәч бөртекләре дә сибелеп йөрми. Шуңа күрә монда бик зур зирәклек бар, һәм бу барысы да безнең өчен. Аннан соң бит инде дини таләпләргә туры килгән матур киемнәр дә җитәрлек кебек хәзерге вакытта, шулай бит? Бик. Хәзер алар бик күп, галәмәт күп. Бары тик теләк кенә булсын, иман гына булсын. Һәм тагын бер әйбер бар. Менә бик күп кеше миннән сорый, ничек сез дингә килдегез? Менә ирегез ничек дингә килде дип әйме. Шуннан да аның тышкы чагылышлары бар. Мәсәлән, минем иремнең иң беренче дингә адымы ул аны дусты мәчеткә чакырган. Һәм ул шунда вагаз тыңлап, җомга вагазын бик нык гаҗәпләнгән һәм шуннан соң йөри башлаган. Аны әйтергә була, менә ирем шушы көннән дингә килде дип. Ләкин ул алай түгел. Бит миллионлаган кешеләр шулай мәчеткә киләләр, ләкин дингә кереп китмиләр. Ни өчен? Чөнки кешенең күңелен ачучы Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә безнең матур кызларыбызга да Аллаһ Тәгалә күңелләрен ачса иде, шундый матур, дөрес яшәргә. Аннан соң сезнең бер җырыгызда мондый сүзләр бар. Ирдә акыл, хатын-кызда йөрәк. Менә әлеге фикер белән килешәсезме? Бу инде теге процентлык күләмендә күбесенчә дигәнне аңлатадыр. Әлбәттә инде акылы булмаган хатын-кыз белән дә яшәү кыен дип уйлыйм, һәм ирләр дә, алар минем ирем һәр вакытта әйтә. Йөрәк белән яшәргә кирәк, йөрәк белән яшәргә кирәк, чөнки акыл ул минем инде Казан егете, русча фикерли. Ул әйтә, ум это сдерживающий фактор, нужно жить сердцем дигәндә һәр вакытта да йөрәк белән яшәргә кирәк ди. Ансы да булырга тиеш. Ләкин күпчелек очракта чыннан да ир кеше инде ул төпле, ул инде җаваплы, гаиләне алып баручы. Хатын-кыз без инде хисчән, моны инде бу инде безнең табигать. Сез бит инде 3 бала әнисе. Менә балаларыгызны тәрбияләгәндә беренче чиратта нәрсәләргә игътибар бирәсез һәм ничек алар белән уртак тел табасыз? Әлбәттә төрле хәл була. Инде хәзер Зөләйха белән без яшүсмер вакытын үттек. Бик җиңел генә булмады, чөнки ныклы шундый ул безнең бик төпле, шундый көчле шәхес. Көчле шәхесләрнең ул тагын да ныграк була. Ләкин менә бер генә сүз белән әйтсәм, балаларны яратырга кирәк. Менә чын күңелдән яратырга кирәк. Бер вакытны бер психологның шундый сүзен ишеткән идем. Ул аны безгә карата әйтте, чөнки без үзебез дә кай вакытны психологка мөрәҗәгать итәбез. Балалар тәрбиясе буенча да, балалар мәктәпләрдән күчкән вакытларны ничек яхшырак, ничек уңайлырак, ничек балага аңлатырга, менә шундый сораулар белән инде. Һәм ул миңа әйтә, Венера, вакыт шундый тиз үтә. Бер заманны син шушы проблемалар белән янганың өчен, нишләп шушы әйберләргә игътибар биреп, шуны уйлап, борчылып утырдым икән. Миңа бит бары тик баламны яратып кына, рәхәт кенә, тыныч кына яшәргә кирәк булган икән диярсең дип әйтте. Бу чыннан да шулай, балаларны яратырга кирәк. Менә иң яраткан укытучым инде минем Гараева Венера Хасанны, урыны җмахта булсын. Бик ярата идем ул укытучымны. Аның шундый бер сүзе бар иде. Мин инде аны шундый тормыш маягы итеп кабул итәм. Хәтта гәрчә аның гаиләсе, ире, балалары булмаса да, ул шундый зирәк иде. Ул булай дип әйтә иде. Аны белүчеләр аның сөйләмен танырлар. Сеңлем, балаларның үскәч, üzülüp кайтасы килә торган бер җире булырга тиеш. Ул җир туган йорт булырга тиеш. Һәм син моның өчен барысын да эшләргә тиеш. Менә шушы сүзне әйтте ул. Мин аны һәр вакытта да искә алган вакытта минем тәннәрем чымырдап китә. Һәм күңелемнең төшкән вакытларында, арып киткән вакытлар булган вакытларда да шушы сүзне искә төшерәм. Чыннан да шушылай булса иде. Балаларыбыз сөенеп, шатланышып кайтсалар иде. Чөнки безнең үзебезнең дә өебез шундый авылдагы. Балык бистәсендә яши минем әтием белән әнием. Әтиемнең күптән түгел 70 яше булды. Шул хәтле җылы, шул хәтле рәхәт. Менә чын мәгънәсендә оя инде ул безнең өчен. Без анда ул минем шулай ук бер менә ресурслану чыганагым.
үзебезнең йортыбызда шулай булса иде инде. Сезнең белән тел мәсьәләсенә дә кагылып үтик әле. Менә балаларыгызның татар телендә аралашулары сезнең өчен мөһимме? Шуннан да бик мөһим, ләкин сөйләшмиләр шул. Сөйләшмиләр. Сөйләшмиләр шул. Белмим, менә нәрсә белән бәйледер ул. Мин аны әйтә дә алмыйм. Кай вакытны менә шуның кадәрле әйтәм, булай булса, үлә татар теле, үлә дип менә шулай ярсыган вакытларым да бар инде. Ләкин алар миңа русча җавап бирә. Мин инде кай вакытны уйлыйм, әйтәм, ирем Казан егете, русча фикерли, ул русча фикерли. Балаларым да кызганычка каршы русча фикерли. Мин үзем татарча фикерлим һәм татарча сөйләшергә тырышам. Өйдә инде мин алар белән һәр вакытта татарча сөйләшәм, алар русча җавап бирә. Нык басым ясасам, бөтенләй күңелләрен кайтарырмын дип куркам. Шуңа күрә тагын бер генә мисал әйтеп китәм. Зөләйханың шыртлатып татарча сөйләшкәнен ишеттем. Атабай дигән урыс авылында бер кыз белән. Ул кыз русча бөтенләй белми. Шул хәтле гаҗәпләндем шулай бергә. Менә шуннан әле тынычланып киттем. Әйтәм, тукта, була икән бит бу. Кирәк вакытта куллана беләләр икән дип. Шуңа күрә әлбәттә инде татарча җавап бирсәләр дә бик әйбәт. Без инде бу әйбер өстендә эшләрбез. Шуннан да бер шәхес әйткән бит. Син татар булып саналасың, балаларың түгел, оныкларың татар телендә сөйләшсә дип. Инде хаталар өстендә эшне оныклар белән дә дәвам итәрбез, Алла бирсә. Әле сәламәтлек булсын, җирлек күп бу әйбер өстендә эшләргә. Әлбәттә. Венера ханым, хәзер дә шушы урында тагын бер сюжетка тукталып үтик. Рөстәм хәзрәт Хәйруллинның да тапшырыбызның темасына кагылышлы фикерләре бар. Игътибар экранга. Иҗат, дин һәм гаилә турында сөйләшәбез икән, төпле фикерле, зирәк хәзрәтләребез сүзенә игътибар бирмәү ярамас. Гаилә мәчете имам хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин ир белән хатын мөнәсәбәтләре, җылы гаилә учагы, иманлы балалар тәрбияләү өлкәсендәге сорауларга аеруча да яратып җавап бирә. Безнең төп ниятебез мәчетебезгә 8 ел бит, Алла Тәгалә разый булсын, бабайлар рухлары шат булсын, салучылар бабайларыбыз, хәзрәтләребез һәм исеме җисеменә туры килсен дип без шушы ничек булса да гаилә дип гел әйтергә тырышабыз. Гаилә кыйммәтләрен саклап калу өчен гаилә мәчете бихисап күп чаралар, бәйгеләр дә оештыра икән. Шул ук шәҗәрә бәйгеләре булсынмы, ул фашан өчен менә безнең татар халкыбыз ничек әби бабайларыбыз әйтә иде, җиде буынны белсен дип, күбебез өч буынны белсәк яхшы. Шуңа күрә менә Алла разый булсын, шунда шушы конкурсларда безгә ЗАГСта, безгә архив, госархивларда ярдәм итә. Һәм хәзерге дәврда һәр бер гаилә үз шәҗәрәсен белә ала, җиде буынга хатлы һәм җиде буыннан да күбрәк белә ала, белсеннәр, өйрәнсеннәр. Төп дөньяви һәм дини тәрбияне бала гаиләсендә ала. Шуңа да бу авыр эштә төп көчне ата һәм ана куя. Хәзерге коронавирус безгә күрсәтте бит, бер 3 көн кеше белән аралашмасаң, ул бу дөньядан китәргә дә мөмкин. Шунда үз балаларына әйтә торган, яза торган тәкъдимнәр, кызым, улым, олыларны хөрмәт ит, кызым, улым, тәртипле бул. Менә күбебез бит зарлана, автобуска кирсәң, олыларга урын бирмиләр. Нәрсәдән чөнки әнисе бәләкәй чагыннан ук анарга өйрәтмәгән. Улым, син урын бирергә тиешсең. Улым, син ярдәм итәргә тиешсең. Менә аны без өйрәтергә тиешбез. Рөстәм хәзрәт инде гаилә корып та, аерылу алдында торган, уртак фикергә килә алмаучы ир белән хатынга да ярдәм күрсәтә. Гаилә тыргызу, гаилә булдыру, адәм белән Хава үзәге, кемнәр әле өйләнмәгән, кияүгә чыкмаган, безгә чакырабыз, килегез. Шунда иншалла сезгә парларны табыйк, ярдәм итик. Һәм әгәр дә гаиләләрегездә тавышлар чыга икән, талаша башлыйсыз, бер-берегезне аңламый башлыйсыз, шунда да килегез, ярдәм итик. Шунда психологларыбыз, хәзрәтләребез сөйләшеп, Алла бирсә шушы гаиләләр тату дус булсын. Венера ханым, менә ислам динендә төп бәйрәмнәр бит инде ул әлбәттә Корбан бәйрәме, Ураза бәйрәме, Кадер кичәсе һәм башка бәйрәмнәр. Менә тиздән бит инде яңа елда якынлаша, күп өйләрнең инде түрендә чыршы утыра торгандыр. Сез бәйрәмне көтәсезме, аны каршылаячаксызмы? Без инде чыннан да бала чактан шушы бәйрәмне яратып үстек. Инде без Рәсәйдә яшибез икән, Сауд Арабистанда яшәмибез бит инде. Безнең инде декабрь башыннан бирле шундый матур чаралар үтә. Балалар без дөньяви мәктәпләрдә укый. Шуңа күрә без инде бу бәйрәмне калдырырга булдык. Ләкин без аны үз форматыбызда үткәрәбез. Без инде кич белән, гаилә белән җыелышып ашаганнан соң дуалар кылабыз, әрвахларга, теләкләр телибез, киләчәккә планнар корабыз. Ул безнең үзебезнең шундый матур дини форматыбызда үтә. Шул рәвешле бәйрәмне тагын да матурлап җибәрәсез. Шулай бит? Шулай. Сезнең белән иҗат турында да сөйләшеп үтик. Менә бүгенге көннең эстрадасын ничек бәялисез?
Әлбәттә, яхшы тавышлар бар, яхшы җырчылар бар, яхшы җырлар да бар. Элекеге белән чагыштырганда бик күп кешегә сайларга мөмкинчелек бар. Һәм тормыш ничек бара, шулай дәвам итә инде. Мин үземнең яратып тыңлаган җырчыларым да бар, ләкин инде элекеге җырларны тыңлау үзенә күрә бер рәхәтлек бирә. Шуларны тыңларга яратам. Венера ханым безгә шалтырату да бар диләр. Әйдәгез тыңлап бетик. Хәерле көннәр, исәнмесез, тыңлыйбыз сезне. Исәнмесез, Гөлүсә, исәнмесез. Венера ханым, минем соравым шундыйрак булыр. Венера, мин сезне әле яшь чагыгызда бик яратып тыңлый идем. Кабат сәхнәгә кайтырга уйламыйсызмы? Хәзер бит инде яулык киеп, җырлаучы җырчыларыбыз да шактый. Сез нәрсә уйлыйсыз бу турыда? Бик зур рәхмәт. Сау булашабыз. Рәхмәт яусын. Ул беләсезме, ул бит инде иҗади җан бит инде минеме. Аны берничек тә сызып ташлап булмый. Мин әкрен генә салмак кына үземнең иҗатымны барыбер дәвам итәм. Бик матур гына җырлар туатыра, мин аларны яздырам. Менә соңгы тапкыр әле инде әгәр дә минем Instagram битемне ачып карасагыз, анда күрәчәксез. Яңа язмыш синең кулыңда дигән клип төшерелде. Бу инде сорау астында калган. Баланы табыргамы, тапмаскамы дигән сорау астында калган яшь парлар өчен, яшь гаиләләр өчен җавап булып яңгырый. Минем җырларым алар һәр вакытта да үзенчәлекле дип сөйлиләр инде, дип әйтәләр, мәгънәле дип әйтәләр. Чыннан да мин иң беренче чиратта җырның сүзләренә игътибар итәм. Гөлсәрвәр дигән автор белән бик матур гына эшләдек. Айгөл Валиуллин дигән автор белән дә эшлибез хәзер. Кадер киче дигән бик матур җыр язды ул миңа. Хәзер әйдә шушы урында тамашачыларыбызга да җыр бүләк итик, мөмкин булса. Менә әтиемнең күптән түгел генә 70 яше булып үтте. Инде үзебезнең гаиләбезне күз алдына китереп яздырылган җыр, шулай ук шагыйрә Гөлсәрвәр язып бирде аның шигырен, шуны җырлап үтим әле. Ул Яшәү шатлыклары дигән җыр булыр. Әйдәгез. Бала чактан бирле безнең өйдә иң хөрмәтле кеше әткәем, үрнәк булып аны хөрмәтләргә өйрәтүче булды әнкәем. Кадерләүгә лаек безнең әткәй, ышанычлы гаилә башлыгы, тату гомер иткәч әткәй әнкәй, өйдә булды яшәү шатлыгы. Өйдә булсын яшәү шатлыклары, ир хакларын хаклау кирәктер. Бер тергезгән гаилә учакларын әнкәйләрдәй саклау кирәктер. Венера ханым, бик зур рәхмәт сезгә. Шуның белән инде безнең тапшыруыбыз үзенең ахырына да якынлаша. Сез чын мәгънәсендә бүгенге тапшыруыбызны нурландырдыгыз. Сезнең матур фикерләрегез белән рухи яктан баедык. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең белән сау булашабыз. Киләчәктә дә очрашулар насыйп булсын иде дигән теләктә калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Амин. Очрашулар насыйп булсын. Рәхмәт бик зур. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыру булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.